Укучылар, Афинада демократия барлыкка килү темасының практик өлешенә күчәбез. Беренче бирем. Таблицадагы буш урыннарны тутырыгыз. Сезгә терминнар тәкъдим ителгән, аңлатмаларны язарга кирәк. Дөрес җаваплар. Астраканнар яшерен тавыш бирүдә кулланыла торган шүлмәк ватыклары. Демократия, халык хакимияте дигәнне аңлата. Граждан, ирекле кеше. Митеклар, Афина гражданлыгы булмаган ирекле кешеләр. Икенче бирем. Сезгә хаталы текст тәкъдим ителә. Хаталарны табарга кирәк. Җаваплар. Демократия сүзе грек телендә халык хакимияте дигән мәгънәгә ия. Афина демократиясе дөньяда беренче демократия була. Аксөякләрнең бүленмәс хакимлегенә шик куеп, демократиягә салон нигез сала. Афинада халыкның бик аз өлешенә генә хокуклар һәм ирекләр бирелгән. Өченче бирем. Салон керткән законнарны санарга кирәк. Берничәсе тәкъдим ителә, калганнарын язарга. Җаваплар. Беренче. Басулардан бурыч ташлары алынган. Икенче. Барлык бурычлы кылларны да иреккә җибәрергә боерган. Өченче. Шит илләргә сатылган кылларны эзләп табып, дәүләт акчасына кире сатып алырга кушкан. Дүртенче. Байлыгы булмаган һәр кеше архон була алган. Бишенче. Дәүләт эшләрен хәл итүдә барлык ирекле афиналарда катнаша алган. Халык җыелышлары чакырылган. Алтынчы. Сайланып куелучы суд булдырылган. Дүртенче бирем. Салонның үз законнары турында язган шигырендә җитешмәгән сүзләрне языгыз. Сүзләр текстның аскы өлешендә бирелгән. Җавап. Әйе. Бирде мин халыкка тиешле үз хөрмәтен, хокукларын киметмәдем, тик артык та бирмәдем. Онытылмады көчлеләр һәм кемнең тормышы җитү. Күрмәсен дип алар да һичбер төрле кимсетү. Укучылар, Афинада демократия барлыкка килү темабызның практик өлеше шуның белән тамам. Сау булыгыз!